Әле тышта корда эремәгән, ә теплицага килеп керү белән күңелне җылылык биләп ала, яшеллек күзләрне иркәли. Теплица участогы кызлары бу көннәрдә 1 еллык һәм күп еллык чәчәк орлыклары чәчү, пикировка белән мәшгуль. Пикировка үсентеләренең томырлары ныгысын өчен эшләнә. Мөслим урамнарына елдагыча әлегедә баягы шул петуниялар бизиячәк. Петуния, бархатцы, агератум, сальвиялар һәм башка чәчәкләр күп еллыкларында утырттык, чәчтек. Безнең әле нитеп үсә торган, үрмәләп үсә торган петуниялар да бар. Аларны савытларга, кашпаларга утыртып чыгарабыз Мөслим урамнарына. Безнең әле шарларыбыз бар. Аңа инде цинерарий. Сез инде беләсез, ак яфраклы үлән ул. Ул бик матур күренгән ие. Шуны утырттык, чәчтек менә петуниялар белән бизәрбез дип торабыз. Быел кызлар 100 меңнән артык чәчәк үстерергә планлаштыра. Аның 70% чәчелгән инде. Чәчәкләр елдагыча Мөслимнең үзәк урамнарын, кояшлык ял паркын, скверларны бизәячәк. Как Разляпа сказала, начали уже посев. Вот стараемся, выполняем свою работу с наслаждением, удовольствием, стараемся, чтобы наш Муслимский район красиво цвел, расцветал. Теплицадагы мичләр утын белән җылытыла. Бу эшне теплица егетләре башкара. Мөслим урамнарында асылынып үсә торган петуниялар да утыртылачак. Шүлмәкләр ике яклап баннерлар астына һәм урам баганаларына беркетеләчәк. Киметмибез чәчәкләребезнең санын. Без инде шул 100гә якын чәчәк утыртаек төп рассада. Шуннан киметмибез. Артуы барып бүлеп, яңадан соң тагы өстәмә күп еллыкларны да бүләсебез бар әле. Арту булачак, но кыймы булмаячак. Мөслим урамнарын быел 47 төрдәге чәчкә гөлләр бизиячәк. Пушкин урамында гадәттәгечә 13 урынга шор чәчәкләр урнаштырылачак. Оешма эшчеләре бу көннәрдә КАМАЗ манипуляторы ярдәмендә агачларны косметик кисү белән мәшгуль. Моннан тыш егетләр вак-куакларны да матурлый. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.